Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур атна башы теләп калабыз. Бүген халкыбызның бөек улы Габдулла Тукайның туган көне. Һәр халыкның һәм һәр гасырның үзенең бөек шәхесләре була. Габдулла Тукайның иҗаты халык йөрәге белән бергә типкән. Бары 8 ел гына иҗат итеп калган вакыт эчендә генә дә тарихка мәңгегә кереп калган бөек татар халкы улының тууына бүген 135 яшь. Республикабызның газета-журналлары да бүгенге басмаларын бөек шагыйребезнең туган көненә багышлаганнар. Чыккан саннарның кайберәүләренә абруйлы фикерен Миңназыйм Сәфәров җиткерер. Алда сезне матбугат күзәтү рубрикасы көтә. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Үткән атнада бөек шагыйребез Габдулла Тукай турында язмаган һәм Россия президентының еллык юлламасына мөнәсәбәтен белдермәгән матбугат чарасы калмагандыр. Соңгысын берәүләр бюджетлы юллама дип атаса, икенчеләре катгырак итеп саран юллама диде. Сүз әлбәттә илбашының балалы гаиләләргә акча бирү турында бара. Мәктәп кучысы булган гаиләләргә елга бер мәртәбә 10 мең сум акча бирүне саранлык дип атарга да булар торгандыр бәлки. Ләкин әйләнгән саен акча ләшәгә сез президентны әкият патшасы дип беләсезме дип әйтәсе килә андыйларга. Ил зур, түрәләр бихисап, акчаны кайдан табып бетермәк кирәк. Әнә бер безнең парламентта утыручы кайбер депутатларыбызга да акчаны миллионлап ала икән. Кеше акчасын санау бердә килешә торган эш булмаса да, Шәһри Казан газетасы иң бай депутатларның кесәсенә кирип чыккан. Мин аларның исемләп санап чыгып тормыйм, үзегез укып белерсез. Ватан Татарстан газетасы исә чит илләргә чыгу юлларын ябылгач, үзе кушыларын Мамадыш, Лаеш, Тәтеш кебек район тирәләрендәге ял итү һәм кызык табу урыннарын белеп таныштырган. Күп инде ул безнең күрмәгән, без белмәгән Татарстан районнары, ләкин кем әйтмешли диңгезгә җитми шул. Татарстан яшьләр газетасы исә безнең иң авырткан җиребезгә калган. Бүгенге авыр заманда баш китмәсен яки кеше эшчәнлеккә сабышмасын өчен нинди чаралар күрергә дигән сорауга җавап эзләгән. Үзебезнең татар профессоры, атказанган табибе үзебезне һәм балаларны заман чирләреннән саклау турында тәфсилләп сөйли. Андыйлар ябылуда яту һәм тыюлар чорында хәтсез арткан икән. Сакланык һәм ул көнгә калмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Дөнья буйлап севелгән татарларны берләштерүче беренчесе телебез булса, икенчесе Тукаебыз. Тукай телен саклап калуда Канаданың Монреаль шәһәрендә яшәүче ватандашыбыз Алимә Салахетдинова да зур тырышлык күрсәтә. Чит илләрдә яшәүче татар балаларына туган телебездә аралашырга мөмкинлек бирә ул. Алимә ханым белән без дә элемтәгә кереп, кайбер сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Алимә ханым, хәерле көн, исәнмесез? Татарстаннан сезгә кайнар сәлам. Исәнмесез, Эльза. Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, милләттәшләр. Сезгә зур сәлам юллап Монреальдән. Бүген һәрбер татар өчен зур бәйрәм. Габдулла Тукайыбызның туган көне. Сез бу бәйрәмне ничек үткәргә җыенасыз? Әйе, Габдулла Тукай бәйрәме, біз аны шигърият бәйрәме дип атадык. Гомумән апрельдә 3нче ел рәттән зур игътибар биреп, әлеге бәйрәмне бәйрәм итәбез. Элек менә соңгы 2 елларда без Габдулла Тукайның шигырьләренә видеолар ясап, шундый дөнья буйлап балалар белән бердән-бер челлендж ясадык. Бу елны без инде шигърият дәресләрен һәм бәйрәмен төркемнәр эчендә үткәрдек. Әлеге бәйрәмгә безнең яшь язучы Эльвира Хадиева чакырылган иде. Кызлар менә шундый, ул безнең 4 төркем урта яшьтә һәм татар телендә сөйләшүче балалар белән булды. Теге татар телен аңлап, татар телендә иркен сөйләшкән балалар белән һәм анда без шигырьләр укыдык. Алар үзләре сайлаган шигырьләр, һәр вакытта ниндидер кайтавазлар алып, нәрсә тәэсир итте, нинди эмоциялар кичердегез дигән, менә шундыйрак тирәнтен шигырьне анализлап, менә матур шигърияткә игътибар бирдек. Онлайн татар мәктәбен оештырып җибәрүегезнең кызыклы тарихы гына бар икән, име? Һәм менә буңа улыгыз Йосыф сәбәпче булган. Бу чыннан да шулаймы? Әйе, минем 4 балам бар. Иң олы улым Йосыф улым, Салих улым, Зифа кызым һәм иң кечкенә Адәм улым бар. Һәм нәкъ менә беренче бала белән ул син бөтен
әни юлын беренче тапкыр узганда син беренче киртәләр күрәсең. Ничек моны эшләргә, ничек балага моны өйрәтергә. Гомумән шуңа күрә Йосыф белән дә беренче менә шундый ничек татар телен саклый алам дигән мәсьәлә Йосыф белән туды. Һәм аның белән беренче адымнар ясыйсың. Шуңа күрә менә әлеге безнең онлайн академия, татар теле академиясе дип әйтәме, ул нәкъ менә Йосыфка кирәк булганга күрә барлыкка килде. Чөнки мәсәлән син татар телен 3 яшькә хәтлек бер киртәсез саклыйсың, 5 яшькә хәтлек аны байытып та була, дуслар да табып була. Ә менә 10 яшьтә, 9 яшьтән узгач, беренчедән менә безнең мөхиттә татар теленә сөйләшүче яшьтәшләр юк иде. Һәм ул Канадада гына түгел, кызганычка каршы, башка чит илләрдә дә бик әз күренеш, сирәк күренеш име. Казанда да. Шуңа күрә менә мин шундый фикергә килдем. Менә булган балалар, алар бик төрле җирдә беришәр бар. Аларны берләштереп, ничектер ниндидер дәрес форматында уздырырга. Һәм менә шуннан чыккан фикер ул фақат үзенең балалар өчен генә дәрес төзим дигәндә, Йосыф өчен шуннан менә шундый зур әйбер үсеп китте. Беренче ел ук кына инде безнең 9 сыйныф булды. Ел ахырына. Хәзер бездә 25 төрле төркем, төрле юнәлешләр, бездә 12 төрле ил укый. Һәм әйе, менә мин шунда имин, балалар безне алга таба индәп торучылар һәм безгә ярдәм итүчеләр. Белем бирү әлбәттә инде укытучылардан башка була алмый. Кемнәр белән эшлисез, командагызны ничек тупладыгыз, шуңа да җавап бирсәгез иде. Хәзерге вакытта безнең бик көчле команда, үз фәнен яратучы кешеләр, һәм алар беренчедән татар телен укыткан кешеләр. Ул гадәттә Казан федераль университетын татфак юнәлешен факультетын бетергән кызлар. Тарих юнәлеше бар һәм мантык юнәлеше бар. Инде тарихны да, мантыкны да университет дәрәҗәдә педагог буларак бетергән кешеләр. Ләкин менә монда бер үзенчәлек бар, чит ил балалар белән эшләүгә килгәндә. Ул монда беренчедән безнең өчен бик мөһим баланы яратулар, балаларны ярату, татар телен ярату һәм менә ул кешенең милли җанлылыгы. Ә менә укучыларыгызга килгәндә исә алар төрле яшьтә икән бит. Укучыларыбыз төрле яшьтә, әйе, иң кечкенә төркем бу татар теле безнең 5 яшьлек балалар төркеме. Һәм иң олы егетләребез ул инде 18 яшьлек Америка егетләре бар. Бу балалардан дип әйтик, укучылардан. Шулай ук әниләр төркеме бар, әтиләр төркеме бар, тел шомарту клублары һәм китап уку клублары. Һәм менә тиз арада без бишектән үстерү дигән юнәлешне башлап җибәрәсебез килә. Ул бик озак эшләнелгән проект, ләкин менә монда без төп фактор бала ноутбук алдында булмасын, ләкин чит илдә яшәүче яшь әнигә системалаштырылган бишектән үстерү дәресләрен бирәсебез килә. Монда сиңа иҗат та, мавыктыргычлар да, ымлыклар да. Шуңа күрә тиз арада безнең 2 яшьлек укучыларыбыз булырдыр дип өметләнеп калабыз. Татар онлайн мәктәбендә ничә чыгарылыш булды бүгенге көндә? Һәм уку тәртибе ничек оештырылган? Уку һәм укыту методикасын ничек булдыра алдыгыз? Чыгарылыш кичәләре ничек дип әйтим, беренчедән безнең теге укып бетергәндә татар телен белү дигән ниндидер шундый максат куймыйбыз дип әйтимсең инде, безнең ул дәвам итә. Чыгарылыш кичәләрен уздырабыз ел ахырында. Ул безнең май ахырларына туры килә, чөнки балалар аннары экзаменнар бирә. Менә әлеге чаралар бер ясыйбыз, ләкин чыгарылыштан соң бала үзенең менә белү белеменнән карап
сыйныф алмаштыра ала, көчлерәк төркемгә күчә ала. Әлбәттә, алар сертификат алалар, алар ниндидер бүләкләр алалар. Менә чыгарылыш дисәң бу, шулай ук безнең ниндидер менә нәтиҗәләр күрү мөмкинчелеге, ул халыкара татар теле олимпиадасында катнаша безнең яшьләр, һәм біз аларны анда әзерлибез. Һәм ул безнең ниндидер беләсезме, татар теле академиясы түгел, татар телле мөхит дип әйтә алам. Шуңа күрә монда чыгарылыш сүзе бик үк туры килми шикелле. Без дәвам итәбез һәр елны, бу укуларны, сыйныфларны дәвам итәбез. Элемтәгә чыкканыңыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең кебек татар яшьләре безнең чыннан да горурлыгыбыз. Телебезне, милләтебезне саклап калуда, үстерүдә, танытуда башкарылган изге эшләрегез өчен тагы бер кат олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм уңышлар теләп сезнең белән сау булашабыз. Казанда очрашуны көтеп калабыз. Ой, зур рәхмәт сезгә җылы сүзләрегез өчен, чакыруыгыз өчен. Сезне дә Рамазан айлары белән котлыйм. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Һәм менә шундый матур Габдулла Тукай көненә багышланган тапшыруга чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Һәм Казанда булып кайткандай булдым. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Тукай шигырьләрен без кичкенәдән яратып, белеп, танып, өйрәнеп үсәбез. Казан шәһәренең бер балалар бакчасында безнең хәбәрчеләребез булып кайтты. Әйдәгез, аларның репортажын да карап китик әле. Илдә кояш, җирдә кояш, Тукай көне, канат җигән бәйрәм, бүген Тукай көне безнең бәйрәм. Туган тел бала тугач та үзләштерелә башлаган олы хәзинә. Бөек Тукайыбызның и туган тел, и матур тел әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы дип туган телгә булган ихтирамын Энҗе Казан шәһәре Яңа Савин районының татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 28-нче катнаш төрдәге балалар бакчасы мәктәпкәчә белем муниципаль бюджет учреждениесе хезмәткәрләре бик яхшы аңлап эш итәләр. Без татар балалар бакчасы булсак та, безгә әлбәттә татар телен белмәүчеләр дә бар, әлбәттә. Ләкин мин музыка җитәкчесе буларак, мин нинди үзем алдында нинди максат куям? Музыка, татар музыкасы, татар сәнгате, татар мәдәнияте аша балаларның йөрәкләренә татар мөхитен салырга шулай. Бөтен балалар теләкләре белән татар телен өйрәнәләр һәм әти-әниләре дә әлбәттә каршы килмиләр. Туган тел төшенчәсенә зур мәгънә салынган. Ул әти, әни, туган җир, ватан сүзләре белән бер үк дәрәҗәдә бөек, изге сүз. Сабыйлар бакчаларда туган телен өйрәнә, милли тәрбия ала, җырлар, биюләр һәм матур шигырьләр сөйләргә дә өйрәнәләр. Хәзер менә шәһәр балалары татар телен белмиләр. Һәм менә без шунда, безнең балалар бакчасында, аларга шундый тәрбия бирергә тырышабыз. Энҗе балалар бакчасына йөрүче сабыйлар киләчәктә татар телендә матур итеп сөйләшергә өйрәнер өчен барлык мөмкинчелекләр дә тудырылган. Апрель айын Тукай ай дип әйтәбез. Халкыбызның бөек улының иҗатына битараф калган бер генә кеше юктыр мөгаен. Арабыздан киткәннә гасырдан артык вакыт үтсә дә, Тукайның шигырьләре бүген дә заманча яңгырый. Махсус Габдулла Тукайның туган көненә багышлап, дөнья буйлап яшәүче татарлар флешмоб оештырганнар. Игътибарыгызга шуны тәкъдим итеп, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр сау булашам. Күңелегездән илаһи нур бер вакытта да китмәсен. Исән, имин булыгыз. Җырлыйдык, син тагында җырлырак иттең безне. Моңлыйдык, син тагында моңлырак иттең безне. Җанлыйдык, син тагында җанлырак иттең безне. Аңлы идек, син тагында аңлырак иттең безне. Көчле идек, син тагында көчлерәк иттең безне. Хисле идек, син тагында хислерәк иттең безне. Күтәрелдең бөеклеккә, халыкка барып йөзең. Бөеклектә, тугрылыкта син хәзер үрнәк үзең. Сәнгатебез күкләрендә
Кояшыбыз, айыбыз, бар җиһанга күренерлек кадерле Тукайыбыз.